Сәнмісіз? Ай, бигерәк матур киенгәнсез. Менә Пишән базары кунаклары, яшь кызлар, туташлар. Сезнең исемнәрегез ничек? Benim ismim Landish, bu benim kızım Ayşe. Киемнәрегез матур. Рахмет. Сез ничәнче гасырга караган татар туташлары? Biz Tatarskое ханство. Казан ханлыгы кызлары. Җирлегеннән Илеш кызы булам. Монда үзебезнең туып үскән кызлар егетләрне күрүемә бик шатмын. Яшәвебез белән Төмән татары дип тәйнәк дә әйткәнем бар, чөнки дә ләкин Төмәндә яшәдек 13 елда. Аннан Казанга кунакка килеп, гашык булып, шушы Казанда төпләнергә уйладык әлеге вакытта. Чөнки дә 3 балам үсеп килә, аларны инде үзебезнең телебезгә, гореф-гадәтләребезне өйрәтеп, үзебезнең телебезгә мәхәббәт уятып, театрларга йөртү мөмкинчелеге Казанда күбрәк булгач, шуңа монда яшәргә дигәндә шундый ният белән калдык. Банда татарлар әз, яшьләр татарча белмәйләр. Белгән кешеләр уже уходит инде. Вот. Татарча урокларны атнага бер үткәрәбез. Арабский язык, но барыбер вот җитеп бетмәй. Төмәннән Илгиз әфәнде һәм Нуретдин әфәнде. Сибирдә безгә электәнлек Казан бик булса идем. Мәктәптә без укыганда Татарстаннан китаплар килә иде, укыталар. Бездә хәзер Төмән университетында татар факультетын яптылар. Тобольскида һәм Төмәндә. Без өметләнәбез, ул татар факультетын кайчандар ачылар дип уйлыйбыз. Шунабыз Казанга. Айзирә, Киров өлкәсеннән, Нохрас шәһәре. Сез милләт җыенына килгәнсез. Сез бит инде болай гына килмәгәнсез милләт җыенына. Нинди дә булса хозурлар белән килгәнсез, хыяллар белән уртаклашсагыз иде. Мин бик аралашучан, ачык кеше, шуңа күрә минем өчен иң мөһиме ул кеше белән аралашу, танышу, яңа танышлар, яңа очрашулар, яңа сөйләшүләр. Шуңа күрә мин бүген инде төп максатым ул дусларны табу һәм киләчәктә дә аралашуны үзмичә бүтән шәһәрләрдән, бүтән өлкәләрдән танышып калу һәм алар белән татарча аралашам. Менә Кырымнан килгән безнең милләттәшләребез Пишән базарында. Исемегез ничек? Эльмира. Сез кайсы шәһәрдән? Симферополь, Кырым. Сез милләт җыенына килдегез. Нинди өмет, ышанычлар белән аяк бастыгыз Казанга? Ну, во-первых, встретиться со старыми друзьями, уже много где знакомых, услышать, чем занимаются другие люди, развиваться сами в том же смысле. В Крыму больше 170 национальностей, и все национальные общины между собой общаются. Так вот, там есть зарегистрирована официальная общественная организация «Казанские татары» в Симферополе, в Ялте, в Алуште, в Севастополе. И есть общая региональная организация. И все мы татары Поволжья, казанские татары. Поэтому всегда мы приезжаем в Казань, когда нас приглашают и на съезды, и на форумы. И у себя проводим и праздники, и встречи, и мастер-классы. Kim bulasınız tanıştırsanız Türkiye'den benim ismim Sardar Aktaş. Türkiye'nin Eskişehir ilindekiler biz, şehrindekiler biz. Benim kız İdil, Tatarcanı Ezgine bile ol kazanını kürsün hem bunda okulga tilese, bunda okulga yiberimin diktatöründe. Türkiye'den neçə delegat geldi? Türkiye'den 6 delegat geldi. 6 kişi geldi. 6 kişi geldi.